Bizning tariximiz islom dinini qabul etgan shu. Ulbek bo'lgan. Başarıda bu söz de yok. Bu izgici. Ruşuluk vakitte bunda türlü dinler bulgan. Neydi din dersin aytkanda köbürek dağılganı siz yaxşı bilesiz. Bizim tariximiz naqqa burungu. Şuna göre biz köpmege mümkünlük var. O'zi bizim tariximizni tağında burunguroq şırdan başlap hazırgi hem kilesi bunlarga жеткирге тиешбиз. Ошоймы, юкмы, тарихны аны яңадан язып булмый. Ул безнең узганыбыз. Шу кадәр дәрәҗәдә безнең ата-бабалар шушы нидер әйтик хайванга табынганнар дип уйламыйм. Булгандыр күпмедер. Әйтик, шу хәтле тарихта ачык мәгълүматлар юк аңа. Шуны инде сын итеп кую әлбәттә кирәкмәс дип уйлыйм. Сыннарга табыну безнең ислам динендә коточкыч нәрсә ул. Сыннарны ничектер ниндер аңа мәгънә биреп, бу саклый дип, Аллаһ Тәгалә саклый безне, сын түгел. Аны бер кеше дә кирәк дип тапмый бит монда. Булгарда. Әй. Хранитель безне саклаучы Аллаһ Тәгалә бар бит. Ул сын нишләп безне сакласын ди ул, ә? Мөселман дине тотучылар каршы инде. Руслар каршы түгелдер, но мөселман дине тотучылар. Руслар да каршымы? Bizning islomga qarshi keladi. Islom qonunlarına to'g'ri kelmaydi. Bu yazishki vaqtlardan qolgan. Erdani qo'ysalar biz kiri yazishki vaqtga kiri qaytgan kebek bo'ladi. Muhammad payg'ambar o'zi shu sınlarni batib жүргәч, тагын инде монда сын урнаштырырга кирәк иде. Инде Аллаһ Тәгаләнең йорты, Аллаһ Тәгалә үзе белән ничек сакларга. Һәйкәлләр белән саклау дөрес түгел дип уйлыйм. Дөрес түгел дип уйлыйм. Bizden sırap durmasalar koyarlar. Biz karşı gelip kol koyduk.